тапшыруны башлап, экраннар алдына Күркәм Улибековлар гаиләсен, Асия Әдгамовна һәм Наил Әдгамовичны чакырып алабыз. Бүген алар үзләренең Рубин туйларын билгеләп үтәләр. 40 ел бергә гомер кичергән матур мәл белән аларны безнең тапшыру аркылы уллары Рөстәм, кызлары Раилә, киявләре Руслан, оныклары Камил һәм Амина котларга ашыгалар. Еллар узган сайын әти-әни кадере тагын да көчәя. Йөрәкнең иң түрендә урын ала икән. Бүген сезнең парлы тормышыгызның Рубин туе. Йыллар сынавына бирешмәгән олы мәхәббәтнең, хөрмәт, ышанычның чагылышы булган матур көн. Ялгыз гына агачлар да яфрак ярмый, ялгыз гына кошлар да сайрамый дигән мәкалдә күк, булган егет Наил үзенең сөйгән ярын Асияны очрата. Бер-берисенә гашык булалар һәм бергә тормыш кора башлыйлар. Яшь чактан ук эш сөйгән ике яр көнне-төнне белми тормыш көтәләр. Кичкенә бәбиләр дә алып кайталар. Балаларны аякка бастырып, яхшы белем һәм тәрбия бирү дигән уй һәр вакыт беренче чиратта була аларның. Хәзер ничә еллар үткәннән соң да әти-әни без бер-берсен сөеп, хөрмәт итеп, иңгә-иң терәшеп яшиләр. Сез безгә яхшы үрнәк һәм терәк, ышанычлы дус, хөрмәтле әти-әни дә, туры юлны күрсәтүче маяк та булып торасыз. Сез булганга без бәхетле, иң кадерле кешеләребез. Инде без үссәк тә, туган өебез һаман үзенә тарта. Чөнки анда сез бар. Без бу өйгә тормышның авыр мәшәкатьләреннән бераз гына булса арыныр өчен, ял итәр өчен, вакытлыча гына булса да бала чагыбызга кире әйләнеп кайтыр өчен җыелабыз. Матур итеп куанып каршы аласыз, борчылып озатасыз. Тагын китәләр дип боекмагыз. Кайларда гына йөрсәк тә, кайларда гына булсак та безнең күңелләр һәр вакыт сезнең яныгызда. Нинди генә эшкә алынсак та, без аны үзебезне генә түгел, сезне дә ким хур итмәслек итеп башкарып чыгарга тырышабыз. Чөнки моңа безне үзегез өйрәттегез. Кеше арасында ким хур итмичә, яратып, сөеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә безгә сиздермәдегез. Гадел булырга өйрәттегез. Без моның өчен әнкәй, әткәй сезгә бурычлы. Бу изгелекне яхшы гамәлләребез, игътибар һәм ярдәмебез белән сезгә кире кайтарырга бурычлы без. Рәхмәт сүзе генә аз булыр күк. Без гомерлек сезгә бурычлы. Язсын Ходай сезгә исән-имин кайтарырга шушы бурычны. Көйләдегез безгә бишек җырын, дугаларны сездән ятладык. Сизмәдек тә тормыш мәктәбен сезнең арттан бездә атладык. Өйрәттегез безгә кеше яшьтән хөрмәтләргә зурлап олыны. Таләп иттегез сез оныклардан намуслы һәм тугры булуны. Үзебез дә сизми сезгә карап, тупладык без матур сыйфатлар. Әби-бабай булган гаиләдә үсәр шулай зыялы затлар. Оныклардан теләк, рәхмәтләрне чын күңелдән кабул итегез. Озак еллар безгә терәк булып, гомер йомгакларын сүтегез. Хөрмәтле Наил Әдгамович һәм Асия Әдгамовна, матур туегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кешедә әти-әни исән чагында балам диюләре җанга дава. Рәхмәт әти-әни барысына. Бәхетле чак әти-әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, еламсырап затып калалар. Бәхетле чак әти-әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, еламсырап затып калалар. Шундый көннәр безгә насыйп булсын, әти-әни озак яшәсен. Biz аларның бүген кадер
матур гомерләр телик, бәхетле чак әти-әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтәнешләр биреп, дуга кылып, еламсырап затып калалар. Бәхетле чак әти-әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтәнешләр биреп, дуга кылып, еламсырап затып калалар. Туганнарда бергә җыела, өйнең ишекләре һәр чак ачык, гаилә бәхетләре